Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев диспансеризация темпларын тәнкыйтьләде. Моның сәбәбе нидә? Шәһәрнең 400 еллыгына чираттагы бүләк Яршолыда яңа муралны ачу тантанасы узды. Шәһәр мэры күп кенә предприятиеләр һәм оешмаларның хезмәткәрләрне диспансерлаштырудан ни өчен баш тартуын ачыкларга кушты. Мэриядә иртәнге киңәшмә вакытында Наил Мәгъдиев диспансеризация темпларын тәнкыйтьләде. Проблеманы сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Рөстәм Нигъманов та билгеләде. Толырак алга таба сөйләрбез. 6 ай эчендә Шолда медицина тикшерүләрен 119 мең кеше өчен үткәрергә планлаштырганнар, әмма план 90%-ка гына үтәлгән. Шул ук вакытта Чаллы шәһәренең сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Рөстәм Нигъманов сөйләгәнчә, автокаланың кайбер предприятиеләре диспансерлаштыру процедурасын бөтенләй игътибарсыз калдырган. Шәһәр мэры хезмәттәшләреннән баш тарту сәбәпләрен аңлау өчен компания вәкилләрен чакыруларын сорады. Шул ук вакытта Наил Мәгъдиев ассызыклаганча, үзебездән башларга кирәк, барлык бюджет учреждениеләре чараны тулы күләмдә үткәрергә тиеш. Мы потом работников ищем, да? Проблемы поднимаем, говорим, людей не хватает. Так нужно с теми людьми, которые работают на предприятиях, заниматься. Вовремя должна проходить диспансеризация членов трудового коллектива. Тот, кто не понимает, нужно провести беседу, объяснить, что вопрос диспансеризации очень и очень важен. О своих коллегах, подчиненных нужно заботиться. 2026 елда диспансерлаштыру нәтиҗәсендә беренче тапкыр 2689 авыру ачыкланган. Яман шешнең 67% очрагы иртә стадияләрдә билгеләнгән. 57 яман шеш, 636 кан әйләнеше системасы авырулары, 180 шикәр чире очрагы ачыкланган. Для максимального удобства населения во всех поликлиниках города организована работа отделений и кабинетов профилактики, не требующих предварительной записи. Кроме того, диспансеризация проводится в вечернее время и по субботам. Исегезгә төшерәбез 18 яшьтән 39 яшькә кадәрге гражданнар 3 елга бер тапкыр профилактик тикшерүне уза, 40 яшьтән өлкәнрәкләр елына бер тапкыр тикшерелергә тиеш. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Эшләргә телиләр, ләкин мөмкинлек юк. Бу җәй бал кортлары өчен бик үк уңайлы булмады. Еш яуган яңгырлар, салкынча һава торышы аркасында бал кортлары умарталыктан чыга алмадылар. Димәк, нектар да җыя алмадылар. Бу хакта умартачылар сөйли. Әлегә алар фаразларын ясамыйлар, әмма бал азракта булырга мөмкин. Белгечләр моның аркасында өчен булмаган бал сату күләме артачагына кире какмыйлар. Хәер, барысында җентекләбрәк һәм тәртип буенча алга Это вот когда 20 штук проверяешь. Илдар Гарифуллин балның чынмы, юкмы икәнен исенә һәм төсенә карап билгели ала, чөнки ул умартачылар династиясеннән гаилә эшен аның бабасы башлаган, аннары аның әтисе, хәзер ул абыйсы дәвам итә. Шулай ук Илдар Гарифуллин дәүләт ветеринария берләшмәсе башлыгы урынбасары булып тора. Балны ул лаборатория шартларында тикшерә. Ис буенча уже сизелеп тора. Настоящий бал микән, шын бал микән или ялган бал микәнен белеп була. Тәме буенча, тәме ул әзгенә әшерәк була. Тамакны кырып алырга тиеш. Белгечләр әйтүенчә, кемдер бал кортларының шикәр сиробы белән тукландыра, ул чагында балда чын дип саналмаячак. Кәрәзләр тулысынча ябылмаган очракларда була, ә умартачы инде бал ала. Бал өлгерә алмый, ул сыйфатсыз санала. Буларның барысында махсус җиһазлар һәм химик тикшерүләр үткәрү ярдәмендә ачыкларга мөмкин. Мы проводим физико-химические исследования на выявление различных видов фальсификаций. В частности, таким из методов является определение диастазы, а также при помощи прибора рефрактометра мы определяем содержание влаги. Если влага превышает, то в меде происходит процесс брожения, и при брожении развиваются различные грибки. Булар барысы да балның сыйфатына һәм тәменә тәэсир итә. Бал составында пестицидлар, шулай ук төрле токсик зарарлы матдәләр булу-булмавында тикшерергә мөмкин. Перга, сирка, прополис һәм ана сөте тикшерүләре бар. Нинди дә булса механик катнашмалар булу мөмкин түгел. Дымлылык билгеләнә, бернинди патоген микроорганизмнар гөмбәләр булырга тиеш түгел. Бал һәм продукция күрсәткечләре рөхсәт ителгән ишекләрдә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Шәһәрнең 400 елына чираттагы бүләке Йоршалда форум арт Идел буе федераль округында стрит арт фестивале кысаларында булдырылган муралны ачу тантанасы булды. Чарада республиканың яшьләр эшләре буенча министры Азат Кадыров һәм шәһәр мэры Наил Мәгдиев катнашты. Арт-объект Шамил Усманов урамындагы 87 А йортында барлыкка килде. Оны чоллы рәссамы Александр Попов ясаган. Аның эскизы 96 конкурс эше арасында җиңгән композиция, гаилә кыйммәтләре һәм буыннар дәвамчылыгы дип атала. Анда милли ризык әзерләүче әби һәм аның оныгы сурәтләнгән. Более 10 лет этим занимаюсь, никакого художественной школы не заканчивал. Это пришло с маминой стороны дедушки и от папиной стороны девушки. И вот слияние ген. Я очень доволен работой. Мне помогал пермский художник, дизайнер, его зовут Иван Махнев. И Валерия, моя супруга. Она моя лучшая помощница. Директор и бухгалтер. Тантаналы ачылышта яшьләр эшләре буенча министр Азат Кадыров һәм шәһәр мэры Наил Мәгдиев булды. Самый вкусный хлеб – это у бабушки и у мамы, да ведь? Да, конечно. Да. Поэтому и здесь, я думаю, что вот эти лучшие человеческие качества, теплота душевная, добро, они возникают, глядя вот на это произведение. Поэтому вам спасибо, а вы можете гордиться своим внуком. Я горжусь. Да, молодцы. Мы тоже уважаем и гордимся, что у нас такой прекрасный художник, такой челнинец. Бик матур иттереп эшләнгән. Кыска гына вакытта аны безнең рәссамыбыз Александр Попов матур иттереп эшләде. Бик менә бала чакта булган җылылык килә бу рәсемнән. Менә бу дәвәниләр искә төшә. Шул кичкенә булган вакытлар, ничек бергә-бергә менә шулай бәлешләр, пешмакларны ясап пешереп булган вакытлар. Әлбәттә менә шушы янәшә булган йортларда торучылар инде күргәннәрдер инде бу рәсемне. Инде менә бүген без аны ачып җибәрәбез дип әйтергә була. Шуңа күрә һәрбер шалылар менә бу Шамил Усманов урамыннан үтеп, шуны карап, шул матурлыкны карап, яратып китерләр дип хыялланабыз. Рәссам Александр Поповның эше форум арт фестиваленең округ этабына чыга. Идел буе федераль округының иң яхшы муралларын халык үзләре сайлый. Тавыш бирү дәүләт хезмәтләре порталында уза. Җиңүчеләрнең исемнәрен августта Киевта игълан итәләр. Иң яхшы эшләр авторлары алга таба иҗади үсеш өчен 100 мең сумнан 200 мең сумга кадәр грантлар алачак. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Рустикс Детейлинг. Наномойка, бронирование кузова, химчистка, удаление царапин, полировка фар и кузова, нанокерамика. Телефон 783 001.